Сәлам кызлар, малайлар. Сезне гадәттәгечә тылсымлы һәм могҗизалы әкиятләр дөньясына чакырам. Бөтенебез дә якынлашып килүче яңа ел бәйрәмен көтәбез. Кыш бабайның бүләкләрен бигрәк тә. Һәм мин дә бүген сезгә яңа ел бәйрәменә бүләк ясап, сезгә Кыш бабай турында әкият сөйләячәкмен. Уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Кыш бабай киләсе көннең кичендәге тынычлыкны койрыксыз сайыскан шәлпрәмә китерде. Ишеттегезме әле? Күрдегезме әле? Дип кычкырган ул. Ни булды? Сөйлә инде тизрәк, дип шыелдады тышкан. Әллә урманга аучы килдеме? Дип калтыранды тиен. Каршыга күренмәгәндер бит, диде Шипшык. Куяннар куркынып, ялт-йолт карадылар. Эй, сез, урманга Кыш бабай килде. Суык бабай, диде Сайыскан. Кыш бабай? Кем соң ул? Куркынычмы, усалмы, тешләмиме? Дип шаулаштылар җанварлар. Хи-хи-хи, дип көлде Сайыскан белдекле кыланып. Бик шаян ул Кыш бабай. Дәү капчыгына бүләкләр салып алып килә. Минем шикелле акылларга аларны бушлай бирә. Сиңа, Шипшык, бүләк эләкмәячәк. Чөнки син тинтәк, аңгыры, диде ул. Миңа бүләк буламы? Дип сорады тиен. Сиңа да юк, синең дә акылың кирделе дә чыктылы, диде Сайыскан. Гомумән, сезнең арагызда акыллы җан иясе юк. Бер тукран, бераз уйларга сәләтле дисәң, ансы да шыртыйлы, диде ул. Бер мин генә монда акыллы Кыш, зирәк Кыш, диде ул. Сиңа, Кыш бабай, нәрсә алып киләсең? Дип сорады тышкан. Машина, диде Сайыскан. Шул вакыт урман өстендә кыр дигән аваз яңгырады. Башларын күтәреп карасалар, имән өстендә ала карга утыра икән. Кыр, диде ул. Урманга Кыш бабай килде, диде ул. Әйе, зәңгәр урманга Кыш бабай килде. Ак томан булып килде ул. Агачларга көмеш бәз булып сарылды. Шуннан соң ак сакаллы, озын гәүдәле, мөлаем бабайга әверелде. Я, җәнлекләрем, кышларым, ничек яшисез? Диде ул. Һәм үзенең зур капчыгыннан бүләкләрен чыгара башлады. Әрсез Сайыскан шунда ук очып килеп җитте. Миңа дип кычкырды ул. Кыш бабайның кулындагы сыбызгыны күреп, әмма Кыш бабай сыбызгыны тышканга бирде. Миңа нәрсә? Диде ул. Кыш бабай әйтерсең аны күрми дә. Уңга, сулга бүләкләр өләшә. Куянга барабан, тукранга пәке. Менә тиенгә инде курчак эләккән. Үзенә өлешек магач, Сайыскан читкә барып кунды. Хурланудан аның күзенә яшь бәреп чыкты. Шунда нәни куян баласы түзмәде. Ул кыяр-кыймас кына Кыш бабайның тунҗиненә кагылды. Бабакай, Сайысканга нәрсә? Дип сорады ул. Сайыскан өлешсез калдымы әллә? Дип хәйләкәр генә елмайды ул. Сезнеңчә, ничек балалар? Бүләк тиешме Сайысканга? Мин аңа үземнең пәкемне бирәм, диде тукран. Мин барабанымны, мин курчагымны, диде тиен. Шуннан Сайыскан башын тагында түбәнрәк иде. Монда аңа да бүләк калган икән әле, диде Кыш бабай. Һәм капчыгыннан искиткеч зәңгәр шар чыгарып бирде. Сайыскан шатлыгыннан нишләргә белмәде. Ул үзенең зәңгәр шарын Шыршыга элеп куйды. Урмандагы җәнлекләр Кыш бабай белән Шыршы тирәли уйнадылар, җырладылар, биделәр. Бүгенгә шулар иде, дусларым. Һәм сезгә күңелле яңа ел теләп, мин сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз!